Чираттагы кытлау хатыбыз Новоспасская бистәсенә аша. Шушы төбәктә туып үскән гүзәл хатын-кыз Хамсина Лилия Зәкәрия кызы бүген үзенең матур 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул форсаттан аны бар якыннары, тормыш иптәше Рафик Рустемович, улы Тимур, әтисе Зәкәрия Зиннатуллович, әнисе Фәримә Ахатовна, кайнатасы Рустем Хакимович, кайнанасы Марифа Фатиховна, кайнабысы Наил Рустемович, килендәше Лилия Ринатовна, уллары Ратмир, кызлары Алина, Айнидиновлар гаиләсе, апасы Гөлнара Зәкәрьевна, җизнәсе Марс Абдрауфович, балалары Диана һәм Сабина, сеңлесе Флора Зәкәрьевна, кызы Альбина ихластан кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Балабыз 35 ел элек гаиләбездә икенче гүзәл шәшкәбез булып дөньяга аваз салды. Башлап мәктәп, аннары Иске Кулатка механика технология техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Соңыннан югары белем алу хыялы белән янып, Тольятти шәһәренең университетын тәмамлады. Бүгенге көндә ул үз һөнәре буенча хезмәт итә. 2003 елның 23 августында бары 18 яшьтә ул кияүгә чыкты. 6 елдан соң көтеп алынган уллары Тимур туды. Кайнанам белән кайнатама рәхмәт әйтәсем килә дип башлый бу хатны Рафик. Бу дөньяга сине минем өчен тудырган өчен. Син минем җанымның яртысы, син минем уйларымны, хисләремне тулаем биләп алган йөрәк ярым. Бүген синең күркәм юбилеең. Әле шундый яшь булуыңа карамастан синдә искитмәле тәҗрибә, олы хатын-кыз акылы. Син мине бер сүздән аңлаучан, яраткан законный хатыным. Уңды хатыннан тормышым, яратырлык кешем бар. Сөю күрмәгән адамның дөньялары диләр тар. Язмышларым иркен диңгез, сөеп сине туя алмыйм. Синнән башка бер минут та яратканым тора алмыйм. Кадерле никаем, мин кичкенә булсам да синең кадереңне барыбер беләм. Котлыйм матур юбилеең белән. Елаган минутларымда сөртән яшемне. Минем өчен эшли әле ул хәзер бар эшемне. Үсеп җиткәч, мин дә аңа итәрмен ярдәм бергә. Бик зур рәхмәт. Бүләк иттең күркәм гомерләр безгә. Өч кызларым, күз нурларым, мин бәхетле анадыр. Өчесендә минем өчен дә бик кадерле баладыр. Ләкин бүген Лилиямнең якты гомер бәйрәме. Шуңа язам шигырь итеп аңа теләк бәйләме. Яраткан кызыбыз, Лилиябез. Син безгә һаман да кичкенә, тик сәгать уклары туктап тормыйча алга чаба. Алар үз чиратыннан гомер елларын саный. Менә инде синең 35 яшьлек юбилеең. Киявемә рәхмәт әйтәм. Әле ярый ул очраган синең йылдыңда. Үзебездән еракларга китмичә, еш кына кунакка кайта аласыз. Теләгем сиңа хатын-кызның тулы булган бәхете. Гомерләрнең башы гына алда зур сәяхәте. Насыйп итсен ирең белән сөйлешеп яшәргә, әти-әни диеп озак җылы итеп дәшәргә. Кадерле сеңлебез, апабыз, котлыйбыз матур юбилеең белән. Апа сеңел булып яшәү үзе бәхет бит җирдә. Уртак кайгы шатлыгыбыз, серләр дә уртак бездә. Әлдә ярый сине сеңелем тудырганнар дөньяга. Ялгыз түгелбез, бәхетле Лилиябез булганга. Бүген яраткан кызыбыз, Лилиябезнең матур 35 яшьлек юбилее. Әйе кызыбыз, киленебез диеп әйтергә теләгебез дә әйләнми. Лилиябез матур тәрбияле бала. Ул безнең гаиләбезгә бик тиз кирип китеп үз кешебез булды. Лилиябезнең улыбызны бәхетле итүең өчен, аны бу тормышта рәхәтлек сизеп яшәтүең өчен, безгә матур уныгыбызны бүләк иткәнең өчен зур рәхмәт алтыныбыз. Лилиябезнең һәр чак ашы пешкән, өе пөхтә. Ашы йөзе белән ул безне каршы алып озатып кала. Аларга кунакка килүләре дә рәхәт. Бу шулай мәңге булсын балам. Әни диеп дәштең озакламый, үз иткәнгә газиз улымны. Аңа бирдең гомерлеккә диеп йөрәгең һәм җылы кулыңны. Ят түгел син, үз кызыбыз сыман, рәхмәт безне якын иткәнгә. Кылган игелегең кире кайтсын, савап булып гомер иткәндә. Хөрмәтле Лилия Зәкәрьевна, бар изге теләкләр дә кабул булып чынга ашсын. Бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн,
Yaşlikka bir qaytib yaşara turgan kun Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tik birgine Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tik birgine Babında dostların yanında denk barın Ontula bu günü dünyanın var zarı Babında dostların yanında denk barın Ontula bu günü dünyanın var zarı Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tik birgine Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tik birgine Tığımırlar uzda dip